Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, Россиянең дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының артисты Алсу Гайнуллина. Алсу ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Алсу ханым, менә Алсу исемен ишеткәченнән минем күңелемә иң беренче чиратта безнең яраткан шагыйребез Хади Такташның лирик поэмасыннан шигъри юллар искә төшә. Урам ташларына басып, Алсу килә, үзе шаян, үзе сөйкемле, үзе усал, үзе бер дә булай усал түгел кебек шикелле. Әлеге шигъри юлларны шагыйрь нәкъ менә сезгә атап язган шикелле. Сез сәхнәдә шаян да, сез сәхнәдә сөйкемле дә, усал да түгел, тормышта. Тормышта да нәкъ шундый. Төрлечә булам мин. Ул нәрсәдән килеп чыга төрлечә булу? Шулай Кәефтәнме? Шулай яратылганмын. Бу дөньяга шундый булып яратылып килгәнмен. Менә мин сезнең моңарчы матбугатта чыккан язмаларыгызны, истәлекләрегезне, интервьюларыгызны берникадәр укыдым да, кичкенә генә шундый беренче нәтиҗәм, сез үткәннәргә артык игътибар итмичә, хафаланмыйча, киләчәккә бик зур планнар кормыйча, бүгенге көннең кадерен, матурлыгын белеп, бүгенге көн белән яши торган кеше итеп күзалладым. Бу дөреслеккә берникадәр туры киләме? Туры киләдер. Мин үткәннәрдә бит төрле вакытлар була. Үткән дип карарга тырышасың, билгеле, ләкин анда төрле вакытлар булган була. У көннәргә туры килгән вакытлар бик күп була. Шул вакытта инде башны ташка бәрмичә алга карарга кирәк һәм бүгенгесе көн белән мин үзем әйтәм, Алсу, син нишләп үзеңне шул хәтле битәрлисең дим. Оныт инде үткәнне. Борчылма инде киләчәк турында. Яшә инде бүгенге көнең белән дим. Шулай итеп үземә әйтеп куям һәм файдасы тия. Мондый фикергә дип әйтик, менә мондый нәтиҗәгә, мондый акылга дип әйтик, сез кайчан килдегез? Менә үткәннәрне алар белән хафаланмаска, бүгенге көн белән яшәргә тормыш сезне шуңа өйрәттеме? Билгеле, тормыш өйрәтә инде. Тормыш өйрәтә. Аннан соң бит ул адәм баласының үзе ничектер саклап кала торган инстинкты бар. Бит башыңны ташка бәрүдән файда юк. Шуңа күрә менә бу хадистә микән белмим. Пәйгамбәребезнең хадисләрендә микән? Каядыр мин аны ишетеп кенә калдым, әйме? Аллаһ Тәгалә адәм баласына, Аллаһ Тәгаләгә адәм баласының гомеренең 3нче өлеше бик мөһим икән. 3нче өлеше. Ал син үзеңнең гомереңне һәм эшкә бүл, әйме? Мин шул сүзләрне ишетеп калдым да, менә бит әйтәм, кирәк бит. Субханалла, нинди мөмкинчелек бир адәм баласына башын ташка бәрмәскә. 3нче өлешендә адәм баласы үзенең гаепләрен, гынахларын, дөрес яшәмәгәнлеген аңлыймы, юкмы? Шуның өчен бирә ул 3нче өлешен, әйеме? Һәм ул ярдәм итә адәм баласына. Шул ук вакытта тагын бер кабатлап әйтәм, башны ташка бәрмәскә. Сез бер әңгәмәгездә сабыр һәм тыйнак булырга кирәк. Сабырлык һәм тыйнаклык ул кешене бизигенә дип әйтәсез. Бик матур сүзләр. Ләкин менә бүгенге вазгыять, бүгенге дөньяны күзаллаганда ничектер шундый бер пафослы да булып яңгыраган кебек, чөнки бүген заманы шундый бик актив һәм әрсез җаннар заманы, ничектер менә яшәү өчен көрәш барган кебек, артык тыйнак булып утырсаң, башыңнан да таптап китәргә мөмкиннәр, шулай түгелме? Ул һәрвакыт шулай булган. Ул гомер бакый шулай булган. Адәм баласы бер дә үзгәрмәгән. Адәм баласы яралганнан бирле шулай. Адәм баласы кемгәдер
әз дә җитә, кемгәдер күп тә, әз дә җитә, күп тә бетәме шулай. Гомер бакый булган ул, гомер бакый. Шуңа күрә барыбер кеше үзен саклап калырга тиеш, ул менә тиеш, билгеле аң белән эшләнергә тиеш. Ләкин барыбер мин әйтәм, ярала, кеше ярала халык белән. Бу дөньяга килә шулай. Хәзер ул бер кайчан да үзгәрмәячәк. Ул шулай булачак. Без төрле булачакбыз. Кемгәдер җир дә җитмәс, кемгәдер ризык та җитмәс. Бөтен җан иясе шулай бит. Яралган вакыттан бирле җан ияләре бөтенесе шулай. Урын өчен таралашалар, ризык өчен талашалар, сугышалар, мәхәббәт өчен сугышалар, талашалар. Җир җитми, шулык җанварларга, хайваннарга җир җитми. Алар арасында бит төрлесе бар. Алар арасында да бар тыйнаклар, алар арасында да бар сабырлар. Әдәм баласында да шулай гомер бакый булган һәм шулай булачак, үзгәрмәячәк. Ничек уйлыйсыз, бу тормышта алай булгач, әрсезләргә яшәүе җиңелрәкме, әллә сабыр һәм тыйнакларга яшәүе җиңелрәкме дөньяда? Бөтен минемчә нәрсә шунда, син үзең менә шушы әйбергә ничек карыйсың? Синең үзеңә, күңелеңә ничек? Синең тыйнак булуың сиңа җайлыракмы? Әрсез булуың, күңелсез, менә мин төрле чакларда әрсез инде ул ямсызрак яңгырыймы? Әрсезнең дә бит аның ничектер бәлкем төрле нюанслары бардыр аның. Гел бер төрлегенә булмый инде барыбер кеше. Бәлки матур әрсез дип тә әйтергә буладыр. Кайбер очракларда. Ансы да кирәк. Вакытында өлгереп тә калырга кирәк. Ләкин кешелегеңне югалтмыйча дип уйлыйм инде. Үзеңнең кеше икәнеңне онытмыйча дип уйлыйм мин. Алары да кирәк. Алсу ханым, менә хатын-кыз артистларның яшен еллар белән түгел, башкарган, уйнаган рольләре белән үлчиләр дип әйтәләр. Аңлатып китсәгез иде. Шулай дип әйтәләр. Менә мин үзем моңа җавап таба алмадым. Бәлки сездә җавап бардыр. Ничек була ул менә аның яше уйнаган рольләре белән үлчәнә? Мин дә белмим бит әле моны. Әйтә алмыйм. Яше. Аны шулайдыр инде билгеле. Анда бит инде мин үземнең ничә роль уйнаганымны белмим. 10-мы, 20-мы, 30-мы өчен ихлас белмим. Билгеле инде анда санап карасаң, елга бер генә булса да, анда һәр ел сайын уйнасаң, 40 ролең булса, билгеле инде анда син 20-дән башласаң, сиңа ничә яшь икәне билгеле була, дип уйлыйм. Сезгә бит инде менә сәхнә иҗаты дәвамында үзегез әйтмешли дистәләгән рольләрне башкарырга туры килде, башкарырга туры килә әле дә. Менә шулар арасында үзегезнең ички халәтегезгә, үзегезнең холкыгызга, характерыгызга, аваздаш рольләрнең туры килгәне бармы? Менә әйтеп буламы? Менә шуннан да бу минем халәтем, бу минем образым булды дип. Үзем сайлап алмадым бит бер рольне дә. Аны бит режиссер сайлый. Режиссер сайлап, шушы рольдә сине күрә икән, димәк ул бит читтән бит барбер кешене яхшырак күрәсең. Бигрәк тә режиссерлар нәрсәгә бу сәләтле кеше? Нәрсәгә аның кеше җитә? Минем бу очракта билгеле инде Марсель Хәкимович Сәлимҗановка, минем укытучыма, остазыма, безнең күпләребезнең рухи атабызга икенче әтиебез дип тә әйтәбез без. Марсель Хәкимовичка олы рәхмәтем. Шиксез мин менә шул вакытта Марсель Хәкимовичка турында сүз чыга башласам, минем сүзләр табып бетерә алмыйм. Минем рәхмәтем аңа карата булган шул кадәрле олы, аны сүзләр белән генә әйтеп бетереп булмый. Һәм шуңа күрә Марсель Хәкимович беренче безне укытканнан соң безгә беренче чиратта, мәсәлән, без 4 кыз килеп кердек. Рузия Матыгуллина, Зөлфирә Зарипова, Фирая Акберова һәм мин. Безгә әйтте ул башта, сез дә үзегезне башка режиссерларда күрсәтегез диде. Аннан соң инде мин үзем сезне үземнең спектакльләрне сезне соңрак алырмын диде. Һәм шулай булды да.
Әкренләп без Прозат абый сәнбәттә башладык, Ришат Хаҗи Әхмәтов та башладык. Һәм шулай итеп әкренләп һәр кайсыбызны чиратлап Марсия Хәкимович үзенең спектакльләрен ала килде. Һәм иң якын, менә алар бөтенесе билгеле якын һәм менә күңелгә якын иде бигрәк тә. Татар хатыны ниләр күрмидәге Гөлбану Галимҗан Ибраһимовның Прозат абый сәнбәт куйды. 2 тапкыр уланып куйды. Шуннан соң минем күңелемә бик тә якын иде. Әлдермештән Әлмәндәрдәге Йөзембикә. Кыска гына вакытка кирип чыга сәхнәгә. Һәм ничектер менә туры килә иде инде. Бөтенләй хылкы белән, йомшаклыгы белән миңа якын иде ул. Миңа рәхәт иде ул. Бәлкем миндә ул сыйфатлар булмагандыр. Бәлкем Йөзембикәдә мин сыйфатларны күреп шуңа тартылганмындыр. Бу шундый ике яклы әйберләр. Бу шигырьдәгечә ягымлы да, шаян да, үзе Йөзембикә бит инде ул бер моментка гына кирип чыга, әмма анда аның шаянлыгы да бар, ягымлылыгы да бар, сөйкемлелеге дә бар. Ул мәхәббәте дә бар. Мәхәббәте дә бар. Сезгә бит әле бу спектакльдә Әлдермештән Әлмәндәрдә Әлмәндәр картның оныгы Гөлфира ролендә башкарырга туры килде, ягъни бер спектакльдә 2 роль. Менә әйтегез әле, Алсу ханым, бу Әлдермештән Әлмәндәр ул безнең татар халкының ничектер менә визит карточкасы кебек яңгырый бит инде ул спектакльме. Шәүкәт абый Биктимеров башкарган Әлмәндәр роле ул ниндидер бер татар кешесенең эталоны кебек. Һәм менә бу спектакль инде әле башка артистлар инде моны уйнамаслар, башка театрлар сәхнәсенә инде бу менмәс кебек иде әле бу спектакль инде менә Шәүкәт абый киткәннән соң. Бүгенге көндә Туфан ага Миннуллин исемендәге Түбән Кама татар дәүләт театры ялгышмасам бу спектакльне сәхнәләштерде. Әлдермештән Әлмәндәрне. Мин карамам. Менә сез карамасагыз да ничек уйлыйсыз? Аны сәхнәгә чыгару ул нәрсә ул менә бүгенге көндә? Аның өчен нәрсә кирәк? Ул батырлыкмы, ул экспериментмы? Сез ничек бәялисез аны? Минемчә һәр кемнең шушы олы сәнгатькә катнашасы килә. Һәр кемнең Әлмәндәр булып карыйсы килә. Һәр кемнең шул Әлдермештән Әлмәндәр Туфан абыйның бийек әсәрен куеп карыйсы килә. Мин монда бернинди начарлык та күрмим. Ул бик яхшы, ләкин ул бөтен нәрсә чагыштырмача. Әлбәттә. Чагыштырмача. Бәлкем мин күрмәдем, кызганычка каршы. Һәр кем бит халык йөри микән? Йөри микән? Халык йөрсә, яратса, караса, шунда бит инде аның бөтен хикмәте. Минемчә, мин каршы килмим ул әйберләргә бер дә читтән карап, менә билгеле, менә шушы безнең буын Шәүкәт абыйны карап үскән буынга ул кабул итә алмауы да мөмкин. Ләкин аңлырак кеше, минемчә, шулайрак фикерләргә тиеш. Һәр кемнең тотынып карыйсы килә бу җәүһәргә. Шуның белән аралашасы килә. Туфан абыйның фикерләре белән, шушы олуг аксакал белән. Моны мин кабул итәм. Ихлас күңелдән кабул итәм. Менә без Марсия абыйны инде искә алдык, әле без аны әңгәмә дәвамында ул шактый безнең искә төшәр Марсия абый. Чөнки инде сез аны әйттегез, сез аны икенче әтием урына күрәбез дип. Ялгышмасам, Марсия абый бит әле сезне башта үзенең төркеменә алмаган. Бу нинди сәбәпләр булды монда? Бер вакытта да артистка буласым килгән теләгем юк иде. Аны мин күп сөйләдем инде билгеле. Әйтмичә китеп булмый, аңлатып бетереп булмас. Әйеме шуннан минем диктор буласым килде инде әйеме. Шуннан соң мин бер вакытта да үзем башлап йөрмәдем. Минем диктор буласым килде, ләкин мин шуны каядыр эзләп, кая укыйлар икән, кая итәр икән дип. Сез хыял канатларында гына очтыгыз. Күбрәк шулай. Шуннан соң мин Камил абый Саттаровта
үзешчән сәнгатьтә, халык театрында йөрдем. Һәм шунда килеп Рәшидә апа, Җиһан Шины белән Хидәт ага Султанов караганнар бу спектакльне. Һәм алар миннән сораганнар, Камил абыйдан сораганнар, бу кызның артистка буласы киләме икән дип инде. Миңа инде Камил абый килде, менә сине шушында училищега чакыралар дип инде. Шуннан соң булайрак булды инде бу училищега кирүгә кызык кына булды. Шуннан мине Камил абый Мин инде аптырап калдым ул вакытта. Шуннан соң миңа әйткәч, мин гомумән бала чактан 9нчы бала булгач, мин ияреп йөрдем. Ияреп. Мин беренче тапкыр халык театрына да мине үземнең классташларым ияртеп барганнар. Аннан мине алып китте Камил абый Саттаров ияртеп алып килде ул, алып килделәр дә мине чакырдылар да. Мине ияртеп алып килде ул экзаменга алып килде. Шуннан Марселя Рәшидә әйткән, кара әле син, bir kız бар дигән. Менә шул үзешчән сәнгать фестивальләрен караганда инде bir kız бар. Кара әле син аны. Юк, миңа кирәк, минем кызларым җитәрлек дигән. Шуннан да анда Рузия Матугулина, Фирая Акберова, Зөлфира Зарипова, Әлфия Гайнуллина, Румия Мускина, кызлар безнең бик шәпләр инде. Шуннан да аңа кирәкмәгән инде. Рәшидә апа инде рәхмәт төшкере. Ул вакытта мин ул нәрсәне аңламый идем инде билгеле. Сез ияреп кенә йөргән. Мин ияреп кенә йөрдем инде. Мин ияреп, мин алып килделәр, мин килдем. Миңа әйттеләр нәрсә эшләргә, минем инде Камил абый Саттаров әйтте. Шигырь укырсың диде. Яра шунда килделәр, 2нче этажга менде, Галәскәр Камал театрының элеккеге бинасына. Шунда алып кирделәр. Шуннан соң инде барыбер кара дигәч инде Марселя абый җыйган берничә кеше, мин аларны күрмим, бернәрсә күрмәдем. Кирдем, шигыремне укыдым, җырла диделәр. Мин Камил абыйга карыйм. Камил абый әйтәм, нишлим икән? Камил абый белә инде минем яхшы җырчы икәнемне. Спектакльдәге җырыңны җырла ди. Мин инде ул аңа рөхсәт итте, анардан сорадым, мин җырымны җырладым. Ләкин менә нидә мин 9нчы, 10нчы сыйныфларда укыганда Галимҗан Ибраһимов исемендәге 89нчы мәктәптә укыдым мин. Шунда укыганда безгә Роза апа Ахмерова йөргән иде, менә шул драм кружокны алып барга. Шул вакытта ул минем белән әзерләгән иде Ленин турында шигырь. Һәм менә шул шигырь миңа бик кирәк булды. Ленин турында шигырьне менә шушы имтиханда мин укыдым. Мин аны шул кадәрле ихлас укыдым, чөнки без Ленин бабайны бик ярата идек, без аңа ышана идек, без шулай тәрбияләндек. Без аның юклыгына бик күңелсезләнә идек. Шуннан соң хәзер мин ихлас күңелдән күз яшьләремне чыгарып, җылап укыдым ул шигырьне. Яра, мине чыгарып җибәрделәр. Тыңда киңәшкәннәр бит инде мине яңадан чакырып алгач, мине иңемнән шулай кочаклады да, "Я сеңлем ди, артистка буласың киләме ди, шундый зур бүләк миңа ясый." Мин ичиннән генә торам инде. Юк бит инде, мин бит инде. Диктор Мин бит инде артистка буласы килми дип әйтә алмыйм бит инде, бер сүз дәшмим инде, сеңдем дә инде. Әйе дидем инде. Шулай калды ул. Шулай мин рәхмәт кыюсыз гына адымнар белән атлап. Шуннан соң шулай иттереп киттек, бер атна укыдым мин инде, минем бит инде диктор буласы килә. Бер атна укыдым, бер атна укыганнан соң бер атна укып йөрим бит инде, хәзер мәйтәм, апага кайттым да, апа мәйтәм, алар минем мәйтәм театрда мәйтәм кабул иттеләр мәйтәм. Без бит документларны да театрга гына биреп калдырдым мин. Мәйтәм, театрда миңа имтихан оештырдылар. Алар әле мине мәйтәм артисткада эшләргә уйлыйлар да. Бик борчылдым, апа мине тыңлап тора. Әйе шул ди, алар сине артистка ясарга уйлыйлардыр ди. Мин уйладым да, мәйтәм әле документларны мәйтәм бирмәгәннәрдер, мәйтәм сабыйлык инде бөтенләй. Тизрәк бардым, театрга кирдем, мендем шул 2нче этажга. Ничектер туры килделәр, Рәшидә апа белән Марселя бүлмәдә утыралар. Бергәләп, шулай мин килеп кергәч утырдылармы, хәтерләмим. Мин килдем дә инде мәйтәм. Җибәрегез мине. Мин юк, мин инде уңайсызланып кына мәйтәм. Мин китәм мәйтәм, минем мәйтәм
артистка буласым килмим итә, минем диктор буласым килә дим. Рәшид көлеп җибәрде дә, соң бит сеңлем, диктор булыр өчен дә бездә укырга кирәк бит диде. Менә шуннан башланды инде, рәхмәт, шөкерләр. Менә сезнең биографиядан тагын бер үзенчәлекне искә аласым килә минем. Сезнең әтиегез коммунист, ömür boyu җитәкче урыннарда эшләгән кеше. Әниегез 10-12 яшьтән дингә бирелгән кыз бала. Берсе коммунист, берсе намазда. Икесе ике рухи дөнья бит инде алар. Менә алар ничек бер-берсе белән уртак тел таба алды һәм сезгә алар нинди тәрбия бирде? Алар сезне дини итеп тәрбияләдеме, атеист итеп тәрбияләдеме? Әллә нинди бер уртак модель уйлап таптылармы алар сезгә? Беренчедән минем әти белән әни алар бер авылда бергә үскәннәр, 12 яшьләреннән бер-берсенә гашыйк булганнар алар. Шуннан алар инде никах укып, никахлашканнар. Менә бу мәсьәләгә килгәндә замана бар бит әйе, чыннан да, катлаулы замана иде. Мин менә хәзерге елларда, авыр чаклар булган вакытларда мин уйлыйдым, әни нишләп вакытында намазга бастырмады икән дип уйлап куя идем. Ничек бит ул саклар иде күп нәрсәдән дип индәйме. Мин соңыннан гына аңладым, ничек бастырсын, ул бит намазын яшереп укыйды, әтидән түгел. Фәкать әтидән яшермәде бер нәрсәне. Әти белән әнинең жаннары, рухлары бер төрле иде. Алар бер төрле суладылар гаиләдә. Алар бер иде. Әни аңлады әтинең эшен, әти әйтә иде чыгып киткәндә. Укы, каршы укы. Минем эшендә укы дип. Менә бит нәрсә, иң мөһиме. Һәм әни шул заманаларда гаиләгә, балаларга, туганнарга зыян китермәсен өчен бөтенесен яшереп эшләде. Намазын ул калдырды, бары тик 81 яшь ярымга җитте, 10 көн намазы калды, әҗәл шире белән генә әнинең. Менә ничә яшьтә башлап, бер көн намазын калдырмаган. Шун калдырмады. Шуннан соң уразасын калдырмады, бер вакытта да калдырмаган. Шуннан соң ураза тота бит инде. Яшерин тота бит, ярамый бит. Беләсез ул заманнарны. Алла сакласын. Шуннан хәзер сәхәргә торасы бар бит. Сәхәргә тора. Мин аны ничек беләм, мин шул сәхәр вакытына мин гел уяна идем. Әни шул вакытта тәмин иттереп кисел ясый иде. Кисел, алсу төстә була иде ул. Ул ни булгандыр инде, әзер киселләр булгандыр. Биктәмне була иде ул киселләр ул вакытта. Шуңа уяна идем, шул әкрен генә утка. Чөнки мин алар белән гел җыкладым. Алар янәшәсендә мин уяна идем. Әнинең пәрдә, тәрәзәгә кара пәрдә кырган була. Әз генә керосин лампасын әз генә чыгарган була. Шунда сәхәр ашый. Бу кыш көннәре. Җәй көннәре чыга урамга. Ураза җәй көне туры килә. Көтү куалар бөтен хатын-кызлар чыкканнар, капка төпләреннән сыерларын, сарыкларын, нәрсәләре бар узаталар. Әни шунда сиздермәсен өчен үзенең уразада икәнен. Көнбагыш ширкән булып уйный. Менә шул хәлләр, һәм иң мөһиме аларның рухлары бер төрле уйда булган. Әни әтигә, әтинең эшенә төшермәсен өчен, гаилә өчен саклаган, бу нәрсәдән сакланган, кеше күзеннән, күршедән, анда бер кем дә килеп Сталин бабай карап тормаган бит ул вакытта. Анда бит күршеләр без карап торганнар, бер-беребезне адәм баласы. Шулай бит инде, аңлап та бетереп тә булмый, гаепләп тә бетереп булмый. Шуңа күрә безнең мин бик рәхмәтле менә тиемәниме. Без гафу итегез. Мин кышкыру түгел, мин
Күтәрелгән тавыш та ишетмичә үстем әтиәнидән. Балачага без бер-беребез булгандыр инде. Алай да, алар. Ләкин әтиәнидән ниндидер ырышу, ниндидер суккалау, ниндидер ни ишетмәдем, күрмәдем. Һәм әнибезнең бик зирәк иде. Мәсәлән, балалар күп бит инде, мин 9нчы бала. Типшек һәм әйбер югала. Нәрсәдер югалган инде. Балалар күп инде. Балалар шуклыгы. Балалар югалган инде. Әни шунда карыйда. Балалар ди, менә бу әйбер югалган кая китте икән, кем алганын да белә инде. Кая китте икән, әйдә эзлигәле. Шунда инде алган бала табып бирә инде. Эй, рәхмәт улым, эй, рәхмәт кызым. Менә бит мин эзләдем балакаем. Һәм әнинең бер сүзе бар иде. Олаңа нитмәгән. Кешенең гаебен битенә ырмагыз дип әйтә иде. Һәм балалар үстергәндә балаларга ятсыз дигән сүзне дә әйтмәгез диде. Ул бик авыр сүз диде. Шуннан да уйлап карасың, балага һәр көнне әйтеп карарлы, ятсыз булып үсә. Менә халык педагогикасының кеше Алсу ханым. Сез бит Чүпрәле районының Иске Чүпрәле авылының тумышыгыз белән. Шулайдыр инде, мин беләм Чүпрәле районында тудым. Шул районның Чүпрәле, Иске Чүпрәле авыл дип аталаймы? Иң мөһиме монда, менә шәхсән мин университетта укыганда Ширмешән, Аксубай, Әлки якларындагы егет кызлар белән укырга туры килде. Ул якларда да бит инде мишәр егетләре кызлары. Чүпрәле кызлары да бар иде. Аларның менә сөйләмен тиз генә аңлап булмыйдыр. Менә шул кадәр сыкылтаган мишәрләр. Шулай була. Сорау нидә гыйбарәт. Сез сәхнә теле, әдәби телгә, менә сезнең үзегезнең җирле сөйләм ни дәрәҗәдә тәэсир итте һәм ничек менә әдәби телгә килә алдыгыз, саклый алдыгыз? Сезгә кисәтү ясаучылар булмый калмагандыр? Юк. Хәзер сез әгәр минем биографияны белсәгез, минем әтием, әнием, миннән кала әти-әнинең 8 баласы, бөтенесе апас кешеләр, апаста туалар. Әтинә ничәнче еллар колхозларны күтәрү юлларында 50нче елларны җибәрәләр Чүпрәлегә. Артта калган колхозларны күтәрер өчен председатель булып китә ул. Бик яхшы кукурузлар үстерде, Хрущев кукурузларын. Шуңа күрә гаиләдә безнең бөтенесе апаста бит цыкылдамыйлар. Апас сөйләме. Апас сөйләме. Сөйлиләр. Ә минем телем ачылды. Чүпрәледә, Аллага шөкер, Чүпрәледә ачылды. Мин инде үзем белмим бит, үземне ишетмим. Анда да бер нәрсә белмибез бит инде, әйеме? Шуннан соң хәзер килдек, Казанга күчеп килдек. Мин 2нче классны битергәч, Казанга күчеп килдек. 91нче мәктәп, Декабрист урамында 2 этажлыгына агач йорт иде, татар мәктәбе. Шунда укырга килдем мин, 3нче сыйныфка килдем, укытучы, татар мәктәбе бит инде. Укытучы мине чакырып алды, бөтен балаларга минем белән таныштыра. Шуннан бу исемнәремне әйтте, фамилиямны әйтте. Миннән сорый: "Алсу, нәрсә эшли беләсең?" ди. Мин кичкенәдән шигырь укырга ярата идем. Кичкенәдән нишләп тә шулай шигырь укырга ярата идем, ятлап, аны рәхәтләнеп шигырь укырга ярата идем. Әкиятләр укымыйдым, мин шигырь укырга ярата идем. Шуннан бу мине кычаклады да, мин шигырь укырга яратам. И укыйм инде безнең шигыремне, укыйм инде. Хәзер үзем укыйм, үзем әле игътибар да итмим бер нәрсәдә. Класс җыгылып килә. Мин укыйм, мин аңламыйм, мин бер нәрсә аңламыйм. Мин хәзер генә нитәм уже, анализируем бу әйберләрне. Мин карыйм, әйтәм, җыгылып килә. Шуннан мин аңламадым. Шуннан мине укытучы җилкәннән булай кычаклап алды да: "Көлмәгез, Алсу, әле барыгыздан да әйбәтрәк укыр" дип аркамнан сыйпап куйды, рәхмәт шөкер. Менә шуңа күрә ул минем ничек дип әйтим инде, әти-әнимнән кан белән кергән тел түгел. Җирлек белән кергән тел. Шуңа күрә ул тиз биткәндер дә. Белмим, әллә биткән, әллә юк, ләкин бик күп нигә
Şoялыкка мин анда өйрәндем. Ул бит менә сезнең характерыгыз да чагыла. Өйрәнгәнмен дип уйлап Бәлкем- торам инде. бәлкем- Шоялыкка. Алай дисәң, безнең бөтенесе дә шоя. Менә минем апаларым бөтенесе дә шоялар. Белмим инде. Мин бер нәрсәдән генә гел үпкәли идем бала чакта. Урамда уйныйбыз бит инде балалар. Кытырталар ие. Төрле сүзләр белән анда телләр чыгарып, мин кытырта белмидем, җавап шуларга бирмидем, кытырта белмидем. Шундай нитеп кенә кайтып әни җылаганмындыр инде аларны хәтерләмим. Менә шу бик кытырталар ие. Шунсын җавап бирә белмидем. Алсу ханым, шигырьләр сөйләүгез турында инде берничә кабат искә төшердек. Өстәлебездә шигырь китабы да ята. Габдулла Тукай. Әгәр дә без аннан берәр шигырь сезнең тарафтан ишетмәсәк, бик матур булмас тамашачыларга нәрсә нинди бүләк алып килдегез? Мин аны бүләк дип тә түгел. Менә Габдулла Тукай кызык кына әйбер инде. Әллә шул Габдулла Тукай исеме белән үскәнгәме? Безнең әниләр Габдулла Тукай мәрхүм булгач аңа бәйтләр чыгарганнар. Менә кызганы шул вакытта әни бит бәйтләр сөйләде. Шуларны мин язып та куймаганбыз, игътибар да итмәгәнбез. Ха үкенеч инде ул. Калды ул бәйтләрне. Шуны без бит кичкенәдән Габдулла Тукай шигырьләре белән безнең билгеләни миңа укыган инде аларны. Билгеле уларның шигырьләре белән бишек җырларын көйләгән бит инде ул, әйеме? Шуңа күрә ул менә миңа Габдулла Тукай. Менә минем туганым кебек, менә минем абыем кебек, менә минем әтием кебек, менә якын кешем кебек. Шуңа күрә ничектер менә мин шул кадәрле якын, менә мин монда бер уйлаган, менә без сабый вакытка кирип киттек бит инде, әйеме? Сабый вакытка кирип киттек тә бер шигыре аның шул кадәрле туры килә минем сабыйлыкка. Күзлегемне генә алыштырыйм, яме? Сабыйлыкка бик туры килә һәм минемчә шулай. Бәйрәм вә сабыйлык вакыты. Сабый вакытын сагынмакта һәр шагыйрьдә. Ачы, тәмле хыялдыр бу һәр шагыйрьгә. Бәйрәм җитсә, минем дә исмә төшә. Уйнамакчы булам Сибьян берлән бергә. Төшә искә Арәфә кич яткан чагым. Кайчан таң дип ул атмаган таңым. Тәти читек, тәти күлмәк, ыштаннарым. Баш астыма иеп яткан чагым. Таң алдыннан яңлыш кына йоклап киткән чагым. Төшемдә дә нурлы бәйрәм көткән чагым. Әнкәемнең тавышлары колагымда. Гает җитте. Тор, аппагым. Тор, аппагым. Таң аткачтын урам буе чапкан чагым, мәхсүмәнә ләззәт хузур тапкан чагым. Корбан ите төрле тәмле аш өстенә гает упкып урам көлә-көлә кайткан чагым. Уйласаң, ул көнне килә күз яшь, хозурласын инсан өчен бу хәл, бу яшь. Бәйрәм көнне күктән җиргә нурлар ага. Әйтерсең лә чыккан бу көн ике кояш. Тәңре, шигырчы яшемне синнән сорыйм.
Синнән сормый, кемнән сорыйм? Бәйрәм көнне генә сабый булып торыйм. Рәхәтләнеп, сикереп, көлеп, уйнап йөрим. Нәкъ менә шулай үтте балачак. Мин шуңа күрә әзерләдем бу шигырьне. Алсу ханым, балачактан кабат менә сәхнәгә әйләнеп кайтсак, Рәхәт бит балачакта каласы килә. балачакта каласы килә дә. Сәхнәгә әйләнеп кайтсак, сәхнәдә әле уйнау ул бер нәрсә, ә менә образ тудыру ул инде талант диләр. Менә сез үзегезне кайчан беренче образымны тудырдым дип әйтә аласызмы? Моны ничек билгелиләр? Образның туын кем ачыклый? Аның актер үзе сиземлиме? Аны режиссер әйтәме? Аны театр тәнкыйтьчеләр бәяләп чыгалармы? Ничек була ул? Образ тудыру сезгә. Туа инде ул. Ләкин бит әле туу белән генә түгел. Әле бит аның өстендә менә күпме бара спектакль. Шуның кадәрле эшләргә кирәк бит аның өстендә. Ул бит менә шул кадәрле кызык кына әйберләр инде. Инде ничә ел элек чыккан бит инде ул спектакль. Шунда бит инде шуннан бер заманны уйныйсың моны. Кирәк бит. Менә бит ничә кирәк булган монда. Менә бит монда ничә кирәк булган. Һәм менә шушында театр белән киноның аермасы шунда һәрбер спектакль яңа. Яңа. Үзенең бер интервьюсында Илләр Хәйруллин, сезнең ирегез, Татарстанның халык Россиянең атказанган артисты, булай дип әйткән иде. Алсу Гайнуллина һәм улым Искәндәр Хәйруллин миңа караганда күпкә талантлырак дип. Ул аны нәрсәгә таянып әйтте микән? Бу тыйнаксызлык булган иде, ник алай әйтте икән? Аның тарафыннан тыйнаксызлык бу очракта булган иде. Шулай безне ярата инде, шуңа күрә шулай әйткәндер инде. Әти мәхәббәте. Әти ир мәхәббәте шулай күрә әйткәндер. Оннан белмим инде, әйткән инде. Алсу ханым, менә һәр әти яни әз генә булса да үз баласында ничектер үзен күрәсе килә торгандыр инде. Ул табигый халат, табигый теләк хистер ул. Менә сез үз балагызда үзегезне күрәсезме? Ниндидер? Нәрсәдә күрәсез үзегезнең балагызда? Ярату күп вакытта күзне томалый бит, атаның мәхәббәте күзне дә томалый. Ләкин минемчә мин үземне күрәм дип әйтә алмыйм. Миңа ошаганы Искәндәрдә кешелек ягы, яхшы кеше төсле тоела ул миңа. Бүтәннәргә ничектер. Иң мөһиме минем өчен шул. Сез театраль гаилә, сәхнәдә бергә, күп очракта бер үк спектакльләрдә бергә уйнарга туры килә. Мәсәлән, 41 елның Арбалы хатыннарында сез гаилә белән уйныйсыз. Минем исемем Кызылда улыгыз белән, әрем исендә ирегез белән. Һәм бу исемлекне әле дәвам итәргә мөмкин булыр иде, алар ие. Менә гадәтти дип әйтгәндә үзегез генә уйнаган спектакль белән, гаилә белән уйнаган спектакльләр арасында ниндидер менә аермалык, үзенчәлек бармы? Сез нинди хисләр кичерәсез гаилә белән уйнаганда һәм үзегез генә уйнаганда? Без бит профессионаллар. Без чыгабыз да, эшебезне эшлибез. Шуңа күрә монда Илдармы, Искәндәрме, минем өчен барыбер. Без профессионаллар, без үз эшебезне эшлибез. Менә мин Искәндәрнең беренче бер интервьюсында ишетеп калдым. Аңа кыенрак булган. Аңа кыенрак булган. Ягъни җаваплылык, әни алдында монда нәрсәләр, аңа кыенда күп нәрсәне сыйдыра инде, аңа кыенрак булган. Мин инде теге ана буларак сыкланып та, онытылып җибәреп карап утырайым, сыкланып та. Нидә гаугалы гаиләдә бар иде. Ул шундый анда миңа шыйданың эше. Шуңа карап та куя. Сез бирелеп китәсез. Онытылмый инде, онытылмый. Ләкин теге сиенеп тә, сыкланып та куясың. Эшкә горурлык хисе була торгандыр барбыр.
Билгеле була инде, һәрбер ата-ана Әлбәттә. шулай бит инде. Баласы якын. Шулай баласы якын күп вакытта. Ну, күрәбез без артыкка киткән, мәсәлән, артыкка китә иде. Гыргырик кияүләрендә бер туктамыйча уйнап тора иде Искәндәр. Шунда әйтәм, әйттемме мин аңа, әйтмәдемме, репетиция вакытында Ричардны уйнаганда мин аңа әйттем, гел уйнап тора. Әйтәм, улым, монда бит инде персонажлар тора, бүтән артистлар һәрберсенең үз роле, алар өчендә артта уйнап тора. Әйтәм, улым, кирәкме, әйтәм, алар өчен уйнамам, әйтәм, үзең өчен генә уйнам, әйтәм, артыгракка китә, гел уйнап торсаң, тоже сәхнәдә. Уйнамыйча тора алмыйбыз уйнамыйча. Ул бит biraz teге үзеңне артка куеп шамада белергә кирәк. Дип уйлыйм инде. Әйе. Сезне Россия театр әһелләре, Россия театраллары югарлыгында күтәргән рольләрнең берсе Островскийның Бирнәсез кызындагы Лариса дисәм ялгышмамдыр. Ул заманда, заман өчен театр тәнкыйтьчеләрдә, театр белгечләрдә сезнең тарафтан башкарылган бу рольне иң яхшы рольләрнең берсе дип бәяләделәр. Һәм дәүләт премиясының бирелүе дә, Россия дәүләт премиясының мөгаен менә шушы хезмәтегезне бәлки исәпкә алганнардыр дип уйлыйм мин. Әйе, шуның өчен бирелгән. Шуның өчен дә бирелгән бит инде ул. Менә ят милләт, ят башка рухи дөнья да яшәгән образны татар актрисасы ничек үзе аркылы кичереп, аларга ошарлык итеп, аларның рус актрисаларынан да устарак уйнарлык итеп, каян көч тапты һәм нәрсә бирде моны? Нинди сәләт? Бирнәсез кыз инде ул. Һәм моны эшли башлаганда без әйеме bu 82 yılına çıktı buğay. 82'de çıktı buğay. Мен анда şu başında bir katlaulu. Benim için işlevi bu işine mena katlaulu buldu. Мен okuganda öne şu işini başlayayım digeç Marcel Hakim işindeyim. Мен tutundum okurga Stanislavski'neyim. Stanislavski'ni okurga tutundum. Yardım etti mi yok mu bilmeyim. Lakin siz әйттегез, башка мөхит, башка халык дибәйме? Барыбер кеше. Аның кичерешләре төрлечә. Татар хатын кызы бер кичерешне тыйнаграк кичерер иде. Бүтән милләт кешесе икенче төрле күрсәтәйме үзенең кичерешләрен. Шуңа күрә мин аның өстенә бик узак эшләдем. Бирнәсез кыз өстендә. Башта аны алай күтәреп кабул итмәделәр тәнкыйтьчеләр минем эшнәйме. Шуннан менә еллар уза, аң килә. Ул ниндидер бер шул тәнкыйтьчеләр тарафыннан шундый югары бәя бирделәр аңа шуннан да. Менә бу әсәр буенча бит инде безнең жестокий романс дигән фильм да чыкты экраннарга. Никита Михалков, Лариса Гузеевалар уйнаган фильм. Сез бу спектакльне сәхнәгә куйганда, бу образны уйнаганда әле бу фильм чыккан идеме экраннарга? Юк, параллель чыкты бугай. Соңрак. Сез 82 дидегез, ялгышмасам фильм 84 елларда экранга чыган. Соңрак чыкты бугай. Мин нәрсәдә сорауыгыз әйтегез? Бу фильмны сезгә карарга туры килдеме аннан соң? Карап ниндер? Юк, минем bir niyim бар, bir яктан бик яхшы әйбер ул. Күп нәрсәне белмим мин төшә калам, күп нәрсәне карамыйм мин. Миңа калса ул миңа плюс. Кабатланмаска ничектер? Да, мин аны нитеп эшләмим. Махсус түгел, ләкин мин шундый. Күп карамыйм мин, күп белмим, күп ишетмим. Шушында бирелгән эштә һәм ул Комашаулаган да булыр иде. Бәлким. Комашаулаган да булыр иде. Күп вакытта өйрәнәсең дә. Ну бит ул һәрбер ширның үз вакыты. Ул вакытта бәлким мин аны карап кабатларга тырышкан булыр идем ул вакытта. Хәзер минем аңым икенче, мин икенче төрле уйлар идем. Алсу ханым, менә сезнең инде сәхнә иҗатыгызга ялгышмасам 45 ел
Әйе. 45 ел тулды. Шушы гомер içinde, bu bit инде кеше өчен бик зур гомер, артист өчен зур гомер, зур иҗат юлы. Сезгә төрле пландагы, төрле характердагы образларны уйнарга туры килде, шагылдырга туры килде сәхнәдә. Һәм шуларның менә мин карап чыктым да, булай күз аллап кына инде күпчелеге чит ил һәм рус классикасы драматургиясына барып тоташа. Анда Валентиналар, Ниналар, Ларисалар, Клеопатралар, һәм башкалар. Ничектер менә сезнең амплуа кебек менә башка милләт, чит ил образларында менә рольләрендә. Бу сезнең инде максатчан түгел, бәлки режиссерлар сезне шулай күрде микән? Билгеле режиссерлар күргән. Артистлар бит сайламый рольләрне. Biz saylamıyoruz bit. Rejissörler şular күрә. Siz үзегез менә сизә идегезме менә сезгә шундый рольләрнең бирелүен? Менә миңа шундый ярак. Уйламадым. Типажда. Битне уйламадым. Әле сездән генә ишетеп. Биргәннәр эшләгән, тырышкан. Уйламадым, ихлас. Алсу ханым, менә артистлар өчен бәлки бу минем субъектив шундый фикерем генәдер, күз аллавым. Шундый бер чырып булып алган кебек, бер яшь аралыгында ул төрле яшьтәге рольләрне уйнарга сәләтле була. Мәсәлән, яшьләрне дә уйный, урта яшьтәгеләрне дә уйнарга мөмкин, өлкәннәрне, картларны да уйнарга мөмкин, яхшырак грим салган очракта, шулай бит. Әмма килә бер вакыт, дип әйтик инде, артист өчен ниндидер бер менә бары тик бер өлкән яшьтәге рольләргә күчү вакыты дип әйтик. Маны картлык дип әйтәсем килми, олыгаю дип әйтәсем килми, чөнки артист өчен андый сүзләр ничектер алар менә бик авыр сүзләр. Сезгә ул чыр килдеме? Сез ул чырны кичердегезме һәм ничек кабул иттегез сез аны? Ул картлык чыры бер дә авыр түгел ич, нормально. Әйбәт кенә, шундый күңелле. Мин белмим ки кичердемме соң мин аны. Паузалар булмадымы, мәсәлән, рольләр белән анда? Булмады. Ягъни сез шундый йомшак кына шул үз агымы белән тормадым мин. Киреп киттегез. Әйе. Бөтенләй теге карчыкларны уйнаганы юк әле, мин бик уйныйсым килә инде. Аны яшьрәк вакытта менә бераз, менә хәзер инде без карчыклар, Аллага шөкер, менә хәзер уйныйсы килә. Әле бирмиләр карчыклар. Әле бирмиләр. Чөнки әле бар безнең улыраклар, артисткаларыбыз, аларның эшен тартып алмый инде. Бу ничектер менә һәркем үз чиратын көткән кебек килә. Шулайдыр инде, шулайдыр. Шулайдыр, мин ул турыда уйлаганым юк, нишләптер. Алсу ханым, менә спектакльдән соң бит пәрдә артындагы тормыш башлана. Һәркем хатын-кыз өчен инде ул актер өчен бигрәк тә катлаулыдыр. Гаиләсендә алып барырга кирәк, бала тәрбияләргә, анар оныкларны да карашырга кирәк. Аш суы да бар, үй җыештыру да бар. Менә бу хезмәтләр дип әйтик, бу эшләр, бу көнкүреш тормыш. Сез аңа менә акрынлап күнектегезме? Әллә инде сезгә менә ул кияүгә чыккачыннан, тормыш кура башлагач та, сез шул эшкә инде баш аягыз белән чумдыгызмы? Җаваплылык ни дәрәҗәдә булды? Без бит барыбыз да татар халкы. Татар халкы бит булган, уңган халык. Кем ул анда? Артист кем ул анда? Кем? Төрле шөгыль белән шөгыльләнгән кеше, ләкин безнең татар халкы. Татар халкы безнең барыбыз да уңган. Ирләребез дә, хатын-кызларыбыз да бик уңганнар. Мин аны булай гына әйтмим, бүтән театрларның күзәткәннән соң әйтәм, безнең театр, татар театрлары да эшләүче артистлар, артисткалар уңганнар, булганнар, ике якны да, өч якны да бөтенесен дә өлгерәбез. Билгеле күбе безнең ирләребез, я хатыннарыбыз бүтән профессияда, ләкин мин карап торам, шул кадәрле сайлый белгән җегетләребез, кызларыбыз үзләренә парны, әйе, өлгерәбез без. Алсу ханым, сезнең өчен яшәү мәгънәсе ул нәрсә? Ой, шунда сорап бирде, яшәү мәгънәсе. Яшәүдер инде. Яшәү. Яшәү ул
Менә шушы көндәлек мәшәкатьләр беләнме, әллә инде кай вакыт шундый башка уй киләме, бу дөнья рәхәтен күреп яшисе дигән менә шундый уйлар да туганы юкмы? Гомумән яшәү. Анда бөтенесе була бит инде. Яшисең, анда бөтенесе була. Бүген булай, иртә белән булай, төшкә икенчерәк, кич белән икенчерәк. Ләкин һәр көн бирелгән көнгә шөкранә кылып сөенеп, алга мин гомумән бик алга планнар корып яши торган кеше түгел. Сез язмышка үпкәле түгел. Юк, ничек инде үпкәләргә мөмкин. Мин күрәм бит, гыйбрәтләр минем ерак түгел, туганнарымда да бар, төрле вакытлары, төрле язмышлар минем якыннарым арасында, туганнарым арасында. Алар ничек аны сөенеп кабул итәләр. Ничек сөенеп күтәрәләр җилкәләренә килгән авырлыкларны. Шатлык бит шулай ук җиңел түгел аны күтәрүе. Һәрбер нәрсәне шул кадәрле сөенеп кабул итәләр. Мин аларга калап гыйбрәтләнәм һәм инде булса хәлемнән килсә ярдәм итәм, сүз беләнме, тел беләнме, яки эш беләнме. Һәм алар да миңа шулай ук җавап бирәләр. Алсу ханым, менә шундый матур нотада мин инде тапшыруны төгәлисем килә. Сезгә бик зур рәхмәт әйтеп, сезгә иҗади уңышлар һәм иң мөһиме сәламәтлек теләп калам. Сездән башкарудагы матур рольләрне әле тамашачыларыбызга озак еллар күреп шатланырга, куанырга язсын. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә дә, игътибарыгызга бик зур рәхмәт.